Девитаев, герой Советского Союза, Мордовии. Шариф Камал. Карпищев, Мордовия. Шариф Камал, Мордовия. Абсалямов, Мордовия. Без бирдек сезгеларны. Да. Так, прокурор Татарстана Полютин Хафиз. Мордовия, Верхний Пешля. Так, taş okuganmın da o Cini'den Sırkı'da yarak dedim. Zor Pişli'nin, Olu Pişli'nin lavkası. Osman Molla bulgan da, Osman Molla. Kabir Molla bunlar bari. Osman Molla mı da okugan Ukazımın Molla. Osman Molla. Etiyem kitirgenizin terdiğinden o aşağıda. Ak sabak köşemde. Bir zor teknikler. Аны, наверное, яндырдылар коммунистлар. Yok. Onu yakışı baba. Безнең юлыбыз Мордовияның көнбатыш ягына төште. Без бүген Атюрьево районында, кунакта. Бу районда башлыча мукшы халкы яши. Күзәтүебезчә, район үзәге Атюрьево авылында мукшы теле урыс теленә караганда күбрәк яңгырый. Берничә татар авылы да бар. Бу яклардан хәзерге АКШта, Австралиядә, Япониядә яшәгән татар миграциясенең күпчелеге чыккан. 20 гасыр башында монда татарлар аеруча бай яшәгән. Моңа төп сәбәп Рязань, Рузай тимер юл чыбыгы төзелү. Җирләре аз татарлар бик тиз тимер юл буенда эш таптылар. Шул якта туып үскән Хали Такташ язганча, читкә китеп йөрүчеләр эшчеләр белән вокзалчыларга бүленгән. Алар бераз акча туплагач, авылларына кайтып иләнәләр, йортлар салалар. Авыл сайын электән сакланып калган таш мәчетләр, кибетләр, бай йортлары ул заманнар турында сөйли. Октябрь түнтәрелеше чыккач, байларның күпчелеге тимер юл буенча Себергә китү ягын карый һәм Колчак гаскәре артыннан чигенә алар Кытай территориясенә чыга. Анда да коммунистлар эшкә чыккач, татарлар Төркия аша АКШ һәм Австралиягә китеп урнашалар. Бүгенге сюжетыбыз Түбән Пешли авылы турында булыр. Без алдан Стрельник авылына кирип, авыл администрация башлыгы Сәйд Келдеев белән очрашып сөйләштек. Авыл администрациясе 1914 елда төзелеп беткән Кулунчаков боярның утарында урнашкан. Без Сәйд Захидулла улы белән Келдеев фамилиясенең чыгышы турында фикерләр белән уртаклаштык. Соңга Түбән Пешли авылына барып, анда торучы Фәрит бабай Урманчеев һәм улы Равил белән очраштык. Безне аеруча авылның борынгы мәдрәсәсе һәм мәдрәсәдә укыган биек шагыйрь Хади Такташның изләре. Девитаев, герой Советского Союза, Мордовии. Шариф Камал. Карпищев, Мордовия. Шариф Камал, Мордовия. Абсалямов, Мордовия. Шамиль Усманов. Усманов Натялмин. Шамиль Усманов. Шариф yazışı. Без бирдек сезгеларны. Да. Так, прокурор Татарстана Полютин Хафиз. Мордовия, Верхний Пешля. Так, Девлет Гильдеев, Шамиль Хусяинович. Художник. Начальник налоговой полиции Республики вашей. Да. Корни отсюда. Да. Да. Девлет Гильдеев Рустем Шамилевич, преподаватель университета. по-моему. Да. Рустем. Он преподает университет. Да. Вот. Корни Кильдеев, Девлет Кильдеев и все. Beden ağını kalan. Так, а siz İssa'dan или ничек? İsa'dan. Да. Bunlar kazanlar ben İsa'dan. С Барбузда Кельдеевлар, кстати, фамилия. Адольфус Кельдеевлар. Все вы Кельдеевы. Так, в 2008 году Аделия Фаридовна Колесникова. Білесіз маңына знакомы? Bilemiz. Glava rayona idi. Ол сізде главайdı? Да, glava idi. Да. Ол председатель колхоза еді. Да. И biz анама сөйлейбізді. Там все-таки Кильдеевлар біз ми сізден чектік, или сіз ми бізден? Но по всем, по моим, так сказать, уже по логике, сіз мынар электегіз. Весь татарлар же чыгадыр темник астында. И сонда сіз кетесізден бірігеді біраз, Инсарға да, Кадошкинда да табада. И все. Ну, Лембре'de Kildeyevlar yok. Лембре'de Кильдеевлар yoktır. Вот андаган алар әрекеттер. И вот Кильдеев, сонда все-таки князья, біздікілер бізде буладыр, значит, ну, типа князь Кулунчаков неде, а бізде Девлет Кильдеев.
Аларда вот Келдеевлар белән нинди катнашы бар алар? Или как? Юкмалардын катнашы бар. Катнашманда бар. Вот без качан изучали Рустем менен. Девлет Килдеев, Гилдеев, алар качан при переезде чуть меняли фамилию. Безде даже истории, Акта була, Кюхтя була офицерный бильясы, Кая барса да югалны, Килдеев фамилиясы. Вот. Сөйләгез әле мәдрәсәләрне, такташларны, вот ничек беләсез? Хади Такташ укыган анда. Хали Такташ укыганмын да, ол Жиниден. Сыркыда ерак түгел безден, Муттардиевден ерак түгел. Безге таба, югары таба. Яшьлек Шунда укыганнар, шунда квартирлары да булган, дигәнне сашагына узып турганнар. Шул ярдиләр, Адиле бабайды турганнар шулары турган. Вот. Хади Такташ менің аның юлдашы булган Мукамай, исеме инде Мукамай булды. Вот, ничектер инде булмаган ярлылык. Ол йомыркар баган, шул Мукамай, квартириндан де, что ли. И Хади Такташ Еркуша, дырабан, Мукамай йомыркарлаган, Әйшә тәтәй тоткан, кыравылын кычкырткан. Күрәсен дырлаган. Главный Ашарга юк. на ходу сочинять ите булган уже. Укыганда уже. Да. Ә менә мәдрәсәнең урнысы кая булган? Күрсәттем хәзер. Анда Ерак түгел шунда. сөйләйләр 500 кеше укыган. Одно бер юлы. Может, зор иде, зор. Узын иде, агачныкы. Бер здание идеме? Бер зданиядан Агачнык. узын. Ага. Ите барган. Нәре? Бүлінген. Узыннан инде. А кем хуҗа булган, кем анда директор булган? Мен де белмеймін, кем болған директор. Андан шәкертләрне кая бәрә булганнар соң? Шәкертләр кая китә булган? Токшаитов каяндыр килген болған, тожының бәләйін болған. Токшаитов. Ә менә Шәриф Камалда укыган дигән сүз бар. Шәриф Камал Олмандан аны окымаған. укымаган. Уже yok. Әйдәгез иске йортларны карый багабыз. Йорты юктыр андан ди. Нәрсә барганда ни стоит? Менә юлдан төшкәндә кирпичный Хәзер йорт мин иде. сезгә Фәрит Әбзелне итми бездә. Хәрмисез. Барсын. Hadi ya uzakız. Hadi бар күрсәт. Әти бүләт сәбәт әти. Бар күрсәтегез. Бар күрсәтегез. Кая мәҗитни бу мәдрәсә булган. Төптән, вот югардан төпкә таба булган. Тәрәзәләр булды. Мин сезгә Вот шул төштә булган ниләре, квартирлары. Турганнар. Монда тоже бай торган. Ике брат торганнар Да бай. узабыз, пока бара торалар. Бу аталар зор пешлинең лавкасы булган. Ага. Шул. Да, может быть. Вот атя ишегендә язган да булган. Пешли, зор пешлинең, олы пешлинең лавкасы ничектер язган. Кибете. Ага. Язган Кибете. булган атя. Вот шул здание вот бак, ничек сохранился. Да, бик матур. Бу нидер? Тегесе янды. Әтигесе янда вот 5 ел тому назад. Школа иде бу школа. А бу школамы? А элке бай йорты. Бай йорт бай ике. йорты, Вот да. ике брат торганнар. Бер брат. Икенче Ага. шундый зданиесе рядом. Соңанда двухэтажный кирпичный здание булган. Аларны каким цехом служил? Управление булган. Анда Yok, инде Sungan de kaldı. анда инде урыны бош. Анда бу, всё. Магазин Да, магазин булган атя. Вот там мансур, бак. Минде фундамент. Итегенде О. фундамент тыгын алынды. 100 лет еще простоит бу.
Фундамент bulmaganda видимо, bak greyder alab, kirpiçler çıkıyor. Elde Ravil. Hemen de bazılarıydan indi ul Torozbanın neleri? Şunda bazılarıydan. Bak şu tüşte o bulgan yol üstünde. Medrese. Da. Ul elde medrese bulgan. Medresenin elde elde bulgan. Хозяйственный neyde bulgan. Mında aşağıda bulgan. Medrese bulgan. Medrese uçunda bulgan. Типа стало Tüpte sadı bulgan şunda iniş. Uzun mu zdaniyesi bulgan? Etim zor mu? Uzun ondan da uçu. Атегенде міне кирпичный йорт тетілген нәрсе не ол? Magazini de Magazini sonradan de. magazin işleri. Biz yetlegençe magazin Magazin. И шунда түбән таба тыша тұрған ма? Evet baba yok elimden var Bak sadece sağ. bu получается ул elde tüben tabada tügül. Bu местность элкері ровный bulgan. Tübende sadı. И вот она команда bulgan иде стройкалар. Тегенде, наверное, чешкелер ултырткандар, мынды тегенде кырма. Ол булган мында все-таки хоть алай былай. Ол булган и учебное здание, и жилой, и мында шата да булганнар. Вот так, фундамент видно же, вот. Фундамент видно, конечно. Вот кирпичleri de, пожалуйста. Вот как. Вот грейдер электрикli kirpiçleri bunda. Там да зор кирпичler çıkan. Da. Я могу вот так делать. Bir mulla bunlar bari. Osmanlı'da mı da Ukazını Osmanlı mulla. koyuyorlar? Ukazını mulla. Osmanlılar. Etiyim kitirgenizin terdiğinden o aşağıda. Ak sabah kışında. Bir jurt etmekler. Alar bir kulturlu bulganlar. Hep maruz olgan. Sabah. Hatta kitiren. Hatta tuttu da lavkana. İşte benim yanımda. Kim mulla? Sabir mulla. Sabir mulla. Ukazını mulla bulgan. Sabir mulla bulganlar. Eti kitirgenizin aşağıda. İzmoçik bulgan. Stansiyada. İzmoçik bulmagan. Açırıp noymundu. Bugün Siirt'te Nide kitirgen. Salkada da nide. İyiceyse hiç Hüseyin. Sıvık. Yok Sabir abinin tezinin yolunda açmayayım. Hiç. Çok Uyalgan. Bakma üzüme, bak yüzüme. Hiç Hüseyin. Hiç. Salkın Hiç. tutamıştı. Salkın. Da, Salkın. Brazilya'nın biraz kanlı. Salkın. Brazilya'nın da. Hatta içmedim. Yok yaramın. Talar mullalar kulturный Да, культурный да, халык, что они с вообще они все знали, да. Барысында Гүнә хотя бы ара кечәргә гүнә. Гүнәх тегел Но гүнәру. китап төрәтәдер даже дуңгыз итендә, если уже юк не артыга шарга, чтобы Да, сколода да. үлмәскә, Да. разрешается O шарга. atımada zaruri danışadan. Да, да, да. Yok. Яраканда икән кушкан ичәргә, чтобы син Zaruri. Акылыңа юк әйтмәнче. да, чтобы Я энергию люблю. сохранить, чтобы етәргә за Акылыңа 50 юк километров әйтмәнче, кышында. Da. İtinmeske niyetliler. Кылынмаска. Да. Sen içtin anda o kaksidan da Ул как аракы лимонад түгел. или как чего. Дәрү кебек. Да, вот. Как лекарство, да. Oldu. Onu etli söyleyince. Hiç Hüseyin hiç. Bakma yüzüme, bak yüzüme. Bak süzüm. Yok Rab'dan Sabir abinin ismi kimine. Яла, Yallah. Мулларны, Tertip конечно, bulgan. тәртип булган муллаларны уважали Да, муллаларны да. Bu selam azgan. Азган. Azgan. Kuharkası bulgan o streynekten. Ну да. Biz mutkan. Mullin sin eteydiler bunu. Mullin sin mal bastıydı. Мулла, тапкан, мулладан. Mulla Sıdırgan. Сыдырган, ки афарин. Selam azgan. Bitmеген. Adam. Да. Molinsin de. Mullin sin Valatka. Володька. Masa zavodda bu işlendi. Mullin sin. Hadi. Мулланың кеше көп булган.